Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bugün derste biz ta harfi bilen tanışıp kitirbiz. O'tgan derslerde indi biz t yumşak aytila turgan harf bilen tanışkan idik. Bugün indi arap tilinde ikinci qalın t harfi u ta deb o'qilaydi. T bilen ta'ni bu targa yaramay. İkisinde aytilişi türlü, birisi yumşak, birisi katı indi. Bunda da aytamiz biz ta deb, t deb tugul, ta. Bunda da ti tugul, ty. Ham tu, ta, ty, tu. Tal, tay. Mana bu ya harfi, ama lakin nokta qo'yilmagan. Arap basmasında ya harfine гадәттә инде nokta qo'yilmay. Шуңа күрә каушап, куркып калырга кирәкми. Ни harf соң бу дип? Bu ya harfi. Tay, şat, bat, qat, faqat. Faqat bizning arab tilinden kirgan söz, bizning tatar tilinde de var. Faqat deb aytalar bit. Шулай языла һәм ул араб теленә кергән инде. Фақат. Ватану. Ватан ул безнең шулай татар телендә дә бар. Ватаныбыз дибез бит. Ватан, ягъни безнең җиребез, туган җиребез инде ватан дип атала. Талабу. Талаб, талаб итү инде. Тарафу. Тухру. Тухр ул чисталык. Тифлю. Тифлю бала дигән сүз инде. Бала. Русча, ребенок. Матару. Матар ул яңгыр. Матар. Натлабу. Насқату. Наутину. Нарбиту. Истабара. Ястабиру. Истаутана. Ястаутину. Тагын бер. Та-ты-ту. Tal, tay, şat, bat, qat, faqat, watanu. Talabu, tarafu, tuhru, tiflu, nataru, natlabu, nasqatu, nawtinu, narbitu. Istabara, yastabiru. İstevtana, yestevtinu. Mana инде күп тапкыр укып чыгарга кирәк. Була ким дигәндә ул тапкыр инде укып кабатларга кирәк. Хәзер без язылу рәвешен карап китербез. Та хәрефе үзе генә шулай языла. Без язырбыз başında, ortasında hem ahırında. Başında hem şöyle. Ortasında hem ahırında. Ya şunday rəvişdə yazıla. Hazır indi ayrım. Başdan çık yazabız. Şulay. Ortada. Sızık kile. Skeminip gitəbiz. Tağın düşəbiz asqa. Ortada buldu. Hazır. Ahırdan sızık kile şulay. Bütün hərfə tutaşqan. Bunu şulay itib qoyabız. Birər söz bilən yazıb qarayıq. Ayda mənə balanı öyrəndik mi? Bala. Rебенок, короче, aytsa tifl. Tiflu. Bala. Яңгырны язып карыйк. Тахариф уртада киләйме? Мә та ру. Яңгыр. Мә та ру. Шуннан соң yazıp karık da vatan sözün vatanımız ve ta
Шулай. Хәзер без тә хәрефе белән то хәрефен бутамасы өчен теге игътибарлы булыгыз. Бар бит, шуны укып китербез. Әйткәнник дәрес башында тә белән таны бутарга ярамый дип инде. Мәсәлән, тә ра фу. Монда укла то ра фу. Тә ра фу, то ра фу. Чөнки әгәр дә менә тә урынына то куябыз икән, сүзләрнең мәгънәсе үзгәрә. Мәсәлән, тә ра фу ул муллыкны аңлата. Тараф ул безнең инде 3 соңгы өлеш дигән. 3 нәрсә угыл соңгы өлеше нәрсә булса инде. Мәсәлән, мустатиру. Мустатир. Йомшак әйтелә. Мустатиру. Монсы мустатиру. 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 Каты әйтелә. Менә мустатиру яшеренгән, нидер шундый ябык, яшерен әйбер инде. Мустатир, мустатир ул инде сызык, линия нидер булса. Сызылган дигән сүзне аңлата. Менә монда да сәпту йомшак әйтелә, сәпту. Монда сәбту, сәбту. Сәпту ул безнең шимбә көн, суббота дигән сүз. Сәпту ул матур, шундый зифа буйлы дигән мәгънәгә ия. Шуңа күрә менә монда таларны гына бу дөрес итеп әйтмәдек икән, безнең инде мәгънәсе үзгәрә. Шуңа күрә дөрес әйтергә. Тарафу, тарафу. Мустатиру, мустатиру. Сәпту, сәбту. Буларны инде әйбәтләп өйрәнергә, кабатларга кирәк. Һәм инде язуны да күп тапкырлар, ким дигәндә инде 3 юл язырга кирәк. Һәрбер хәрефне башында, ахырында, уртасында, аннары сүзләрне 3 тапкыр язып чыгарга кирәк инде. Һәм инде күп тапкыр укырга. Күбрәк язган саен, күбрәк укыган саен безнең истә кала, һәм инде яхшырак үзләштерәчәкбез шушы мәгълүматны инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфыйк хидayat бирсен, ахырга хәтле өйрәнергә, һәм инде Кур'ан укып, Аллаһның аҗр-савапларын алып, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.